өзегіз турында да сөйлеп өтсегіз дейді. Қайсы яқлардан сіз ғыммен нешек ижатқа келдіңіз? Мен Шаллада туып өстім. Художественный мектепте оқыдым, музыкальный мектепте оқыдым, общеобразовательный мектепте оқыдым. Анан соң Яршаланың сәнғат күллиятын бітірдім. Анан соң киттім енді Барс медиаға, жырларға. Шундан соң кире қайттым. Иге, кім біліп күнә эшлебедім. 2014 жылда мен Санкт-Петербургқа кетіп, шунда театральный институтқа кіріп, қызыл дипломға тамамладым актрисаға. Һәм 2022 жылда кире қайттым да. Әлеге вакытта мен Габдулла Каримов исемендәге Яш тамашачы театрында администратор буларак эшлим. Бу сезнең эшме, әллә инде барыбер күңелегез иҗатка тартыламы? Бу минем эш түгел дип әйтә алмыйм, чөнки мин организационный моментларны бик яратам. Менә мин кичкенә чактан менә мондый спектакльне куярбыз, менә бу шушындый җырны җырлар, мин менә мондый җырлармын дип, менә шуларны виш язып чыгардырым. Организация канымда бар ул. Ләкин шуңа карамастан, әлбәттә, иҗат җаны сәхнәгә тарта, ләкин инде актриса буларак хәзер җырчы буларак түгел. Хәзер инде без Сәйдәшне кайбер спектакльләрдә сәхнәдә дә күрәбез. Бер спектакльдә Әлегә берәү, Сәйдәш сәхнәдә уен коралында уйный. Менә ничек булды бу администраторлыктан шулай сәхнәгә менә? Җегетләр чыгарганнар иде Габдулла яктылык дигән спектакльне. Һәм мин шушы спектакльгә менә соңгы 10 көнендә генә миңа җегетләр килеп, син бит флейтада уйныйсың икән. Һәм шунда менә үз көчеңне сынап карыйсың килмиме дип сорау бирделәр дә, мин дә әлбәттә. Бик тиздән инде күренекле режиссер Айдар Җаббаров Габдулла Каримов театрында спектакль чыгарачак. Һәм менә шушы спектакльдә шулай ук Сәйдәш тә булачак. Мин кичкенә малайның әнисе ролендә. Ничек булуын белмим, чөнки ул повестьнең эчендә ул әзгенә ничектер упоминация итеп кенә кителә. Шуңа күрә ничек буласын үзем дә белмим. Ләкин ничек тә булса, мин барыбер бик шатмын. Шушы проектка элеккәнмен. Билгеле, әлеге спектакльдә театрның бөтен труппасы да катнашмый. Яңа гына коллективка килеп кергән Сәйдәшне алдылар. Менә башкалар ничек кабул итте? Минемчә нормально кабул иттеләр. Килеп берсе дә эштән җылкып атмады. Һәм тагын шундый сорау менә бүген Сәйдәшнең күңелендә иҗаттан кала тагын ниләр бар? Мәхәббәткә урын бармы? Бик катлаулы сорау. Шуннан башлыйсы калган. Миңа мәхәббәттә ничек дип әйтим, не везет дип әйтимме? Ухажерлар бар, социаль челтәрләрдә күп язучы җегетләр бар, җегетләр, иратлар. Миңа яраклы, миңа үземә туры килешле дип әйтимме. Минем бик холкым авыр. Чөнки мин менә бомба кебек, менә мин вроде җылмаеп йөрим дә. Миңа нәрсәдер китереп күңелгә бәрә икән, мин могу җыларга. Мин бик эмоциональ кеше һәм мин аны аңлыйм, что күп кеше андый эмоциональ кешене түзә алмый янында.